Рәхмәт. Рәхмәт Илзат. Мөхтәрәм Матур ТВ каналын караучы, хөрмәтле тамашачылар. Генерал-майор подполковник Эльмира Нагыймовага мин бит юк, туктагыз әле, бутамагыз әле мине. Ул бит генерал-майор белән подполковник бергә кушкач, ул әмрәсме инде югары дәрәҗәдә. Гомумән генералиссимус әллә кайда кала. Монда 4-5-6 исемне бергә кушып җибәрәбез. Минем башымны бутамагыз. Кыскасы, иң үзенчәлекле моң иясе Эльмира Нагыймова бүген Матур ТВ премиясе иясе булды. Хис кичерешләре. Алла теге подполковник дигәч, вообще хәзер надполковник буласы килә башлады. Аннан полковник буласың әле. Үзең алай итне, үзең мотор гына иттереп, теге йөреп чыкты. Мин бит психолог, мин психолог. Просто замечательно. Зур рәхмәт. Һәрвакыт шундый матур булып кал. Моның бер кайчанда саекмасын. Берсеннән-берсе матур премияләр иясе. Aynen öyle mi yaşıyorlar? Bana estrada